Бөтен кешегә сәлам алейкум. Мин хәзер әтигә күрсәтәм, төш әйтәм загадкаларны. Аның көл, аның ул алкада э, йөртә алмаларны. И, и ул аның алка бик бик Казак белән. Кем ул? Ул керпе. Керпе? Ә ник син миңа әйтәсең соң? Мин, мин бит үзем угадывать итәргә тиеш. Үзем белергә тиеш. Керпе дип әйтмә инде. Әйдә икенчесен хәзер. Син монысын үзең әйттең бит. Ә кирәк син? Әйе, ә син үзең әйттең. Әйдә икенчесе. Тагы бармы анда? Әйе, бар. Аның ик э, ул бик э, бик зур и аның ике э, ике Ничек була корб татарча? Яның бар ике тау. И яның бик эм, озын эм, Муен. Яның бик зур муены. Кем ул? Жираф. Юк. Әзрәк озын. Әзрәк кенә озынмы? Әйе. А, м, Каз? Ә? Казмы? Юк. Ул сикерәме соң? Сикерми, ул эм, озак йөри. Озак йөри. Кайда йөри ул? Э, Урмандамы? Асфальтта, чирәмдә, урманда, бөтен җирдә. М. Дөя. Әйе.